3 декабрь мөмкинлекләре шикләнгән кешеләргә карата хәстәрлек, игътибарлылык күрсәтү көне ул. Саулыклары шикләнгән кешеләр хакында кайгырту, аларга ярдәм итү йөзеннән илдә, шул исәптән районыбызда байтак эшләр башкарыла. Ел сайын Халыкара инвалидлар көне уңаеннан күркәм чаралар оештырылып килә. Агымдагы елда да традиция дәвам иттерелеп, 3 декабрь көнне район мәдәният сараенда районның үзешчән сәнгать осталары тарафыннан күркәм концерт программасы күрсәтелде. Бу көнне саулыгы шикләнгән 118 балага күчтәнәчләр таратылды. Сәхнәгә муниципаль район хакимиятенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Рәмил Хәертдинов һәм районның инвалидлар оешмасы рәисе Фәүз Гарифуллин чакырылды. Алар әлеге көннең әһәмиятен хөкүмәт тарафыннан инвалидларга карата аерым игътибар бирелүен билгеләделәр. Изге теләкләрен юлладылар. Безнең районда бүгенге көндә яшәй 3034, шуның 18 яшькә кадәр балалар. Без инде үзебезнең яктан сезнең өчен бөтен шартларны тудыра тырышабыз. Рәхмәт әйтәсем килә Гарифуллин Фәүз Рафисовичка. Ул бит инде безнең инвалидлар җәмгыятендә уже бик күп еллар эшләп килә. Быел менә аның ярдәме белән без грантта катнашып 280 меңлек тренажерлар алып кайттылар. Инвалидлар җәмгыяте исеменнән тәбрик итәргә, сезгә ул главный основной сәламәтлек һәм дә тазалык һәм эшләгән, укыган эшләрегездә, йөргән юлларыгыздагы изгелек кенә булсын. Шушы җылның-җылына нинди генә мероприятие булмасын, һәрберсендә катнашып киләбез. Менә шул мероприятиеләрдә активрак катнашып, үрге республика уровененә чыгып, бөтен соревнованиеләрдә җиңәргә язсын дигән өметтә калабыз. Шуның өчен бит инде менә Рәмил Әдилов әйтеп китте, тренажерлар алынды, бөтен юллар ачык, бассейннарда, безнең бассейнда менә балаларга бесплатно yüзәргә, өлкәннәргә 50% скидка белән оештырылган. Инде тренажер залына килгәндә, анда барлык төр категория инвалидларга да һәммәсенә дә бушка. Инде районның үзешчән сәнгать осталары тарафыннан яңгыраган моңлы җырлар, дәртле биюләр, күңелле көйләр залда утыручыларга чын мәгънәсендә бәйрәм бүләге булды. Районда сәламәтлеге шикләнгән балалар өчен 8 төрдәге Илеш коррекцион интернат мәктәбе уңышлы эшли. Мәктәптә иҗади мөхит булдырылган, яңа инновацион технологиялар кертелә, семинарлар, конференциялар үткәрелә, укытучылар һәм тәрбиячеләр төрле конкурсларда, күргәзмәләрдә, олимпиадаларда, спорт бәйгеләрендә катнашып, җиңүләргә ирешә. Мәктәпнең төп максаты балаларның барлык танып белү мөмкинлекләреннән файдаланып, аларны социаль тирәлектә мөстәкыйль яши алырлык шәхес итеп әзерләү, тормышка яраклаштыру, тормыш-көнкүрештә кирәк булачак беренчел мөһим күнекмәләр бирү, күнекмәләрне мөстәкыйль тормышта файдаланырга, хезмәт коллективында яшәргә өйрәтү. Илишевская коррекционная школа-интернат для детей с ограниченными возможностями здоровья
объединяет ребят из 15 районов нашей республики. В этом году у нас обучаются 103 ребенка. 53 из них – это дети-инвалиды. Обучение длится с 1 по 9 класс. А далее уже ребята имеют возможность, некоторые из них, поступить в профессиональные колледжи. Педагогический состав школы составляют учителя-дефектологи. Наши учителя-предметники, многие из них, вернее, имеют дефектологическое образование, а также работает служба психолого-педагогической помощи, куда входят логопеды, психолог, социальный педагог и учитель-дефектолог. Основным направлением деятельности нашей школы является профессионально-трудовая подготовка обучающихся, а также дальнейшая их адаптация, интеграция и социализация в общество. Халыкара инвалидлар көне алдыннан районның балалар сәнгать мәктәбе педагоглары һәм укучылары коррекцион интернат мәктәптә кунакта булды. Тәүдә сәнгать мәктәбенең сәнгать бүлеге укытучысы Айгөл Фасхетдинова яңа ел чаршысы темасына декоратив гамәли иҗат буенча балаларга мастер-класс күрсәтте. Кызлар һәм малайларга яңа ел открыткасы эшләргә өйрәтте. Через месяц какой у нас всеми любимый праздник ожидается? Новый год. Мы его все ждем как чудо. И самый интересный Новый год, самые интересные моменты, когда мы получаем подарки или дарим, да? Вы все знаете, что существуют красивые открытки. Но самая красивая, самая дорогая открытка для мамы, для родителей, для бабушек, дедушек наших, открытка, которая выполнена своими руками. Сегодня мы с вами научимся выполнять такую открыточку. На открытке будет, смотрите, кто может сказать? Что елка. Ну елка какая она? Необычная, да? Разного цвета. А почему она разного цвета? А потому что на наших елках всегда бывают игрушки, разноцветные гирлянды. Елка, она всегда нарядная, красивая, пушистая. Но наша елка на открытке будет интересная, дизайнерская, можно сказать, лично выполненная вашими руками. Она будет именно вашим личным подарком. Балалар зур тырышлык, дәрт белән төсле кагазларны беркетеп, бик матур открытка эшләде һәм үз куллары белән эшләгән открытканы әниләренә бүләк итәчәген белдерде. Аннары чара мәктәпнең тамаша залында дәвам итте. Биредә сәнгать мәктәбенең фортепиано, баян, скрипка, флейта, бию, вокал классларында шөгыльләнүче укучылар тамашачыларны үзләренең матур чыгышлары белән сөендерде. Һәр чыгыш көчле алкышлар белән узатылды.
Залда утыручы балалар концертына карап утырмады. Сәнгать мәктәбенең бию түгәрәге укытучысы Эльмира Калимуллина белән бергәләп флешмоб биеп күңел ачты. Bate, bate, soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira. Soco, bate, vira. Soco, bate, bate, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira. Soco, bate, vira. Soco, bate, bate, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira. Soco, bate, vira. Soco, bate, bate, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira. Soco, bate, vira. Soco, bate, bate, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira. Soco, bate, vira. Шара ахырында коррекцион интернат мәктәбе директоры Фатыйма Салахова сәнгать мәктәбе коллективына күңелле бәйрәм концерты бүләк иткәннәр өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. Әйе, инвалидлар көне календарда кызыл төс белән билгеләнмәсә дә, бу көнне безгә онытырга ярамый. 3 декабрь көне генә түгел, һәрвакыт инвалидлар алдында торган проблемаларны бергәләп хәл итәргә кирәк. Максатыбыз аларга башкаларныкы кебек яшәү шартлары тудыру булырга тиеш. Бу эш бик җаваплы һәм халыкара инвалидлар көне нәкъ шуңа ирешү өчен үткәрелә дә. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.